Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Бүгінгі күнігіз сіздің үшін шираттағы бәхетлі күнігіз болсын. Исәнмесіз қадірлі тамашашыларыбыз. Жайының матур вақыты, яқты кешіріштер, бітмәс тікәннәс шатлықлар ешәу ямы бүләк етсін еді. Әгәр дә мин минлектән құтылсаң, шул қадар олы булырсың ки, хәтта галәмгә сыймасың дип әйтеп калдырган Җәләлетдин Руми хәзрәтләре. Менә шундый кыска гына җомга нәсихәте белән бүгенге чыгарылышыбызны башлыйбыз. Җомга вәгазендә истиқамәт хакында фикер йөртәбез. Истиқамәт ул диндә, гамәлдә, гыйбадәттә тутырыклы булу, даимчилек кылу. Кукмара районының Балыклы авылындагы мәхәллә тормышы белән танышып, җәйге мөселман лагеренә дә сугылып чыгарбыз. Хәбәрчебез Гөлнур Габдрахманова белән иртәнге күнегүләр ясарга да өлгерербез. Студиябызга киләсе кунаклар белән дә танышып үтик. Зәкәт Хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зыятдинов белән бер балага ярдәм итәргә тырышырбыз. Найля ханым Җиһаншина белән абыстайлар турында сөйләшербез. Итил фестивале хакында Казан шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Гүзәл Сәгыйтова белән әңгәмә корырбыз. Шулай ук сезне Татарстанның атказанган артисты Газинур Фарукшин белән дә кызыклы әңгәмә көтә. Ләйсән Гайнуллина исә гадәттәгечә милләттәшләребезнең дини тормышында булган вакыйгалар хакында сөйләр. Җәй иң кызыклы, мавыктыргыч мизгелләргә байшар. Күпләрнең китап укырга вакытлары юк. Хәзерге мөн китап укырга яратучылар сирәгәя бара. Ләкин китапханәләрдә балаларны бу эшкә җәлеп итәр өчен, җәйге ялларын файдалы уздырыр өчен төрле чаралар уздырып киләләр. Мәгълүм ки, уку ул буш вакытны файдалы үткәрү генә түгел, хәтерне яхшырту, күз алуны киңәйтү һәм дөрес язарга өйрәнү чарасы да. Балаларны китап укырга ничек җәлеп итәргә нәкъ менә шул хакта түгәрәк өстәл узган китап йортында. Балалар өчен милли проект авторлары очрашуы узды. Төп максат проектлар белән үзара танышу, анализ, киләчәккә планнар кору, үсешкә омтылу. Безнең балалар өчен милли проект эшләүчеләр бик күп, ләкин алар бер-берсе белән якыннан таныш түгел. Һәрберсе үз урынында нәрсәдер булса эшли, үзенә килгән каршылыклар белән көрәшә, балаларны, аларның әти-әниләрен эзли, ләкин аларның бергә очрашкан, бергә уңышка ирешергә ниндидер юлга басканнарын минем әле күргәнем юк. Шундый проблемалар белән очрашам. Аудиторияны эзләү, кешеләргә чыгу, татар кешеләрен, татар балаларын табу һәм башкалар. Менә бу бөтен безнең каршыбызда очраган авырлыклар белән, авырлыклар турында сөйләшер өчен без бүген бөтенбез бергә җыелдык. Уртак проектлар, җыеннар булдырып, балаларны таныштырып һәм татарча аралаштырып яшәү җыелуның бер максаты булып тора. Бүген Казаныбызның үзәгендә, татар китабы йортында, менә шундый мәшһүр, гаҗәеп бинада истәлекле һәм тарихи чара уза дип саныйм мин. Чөнки монда чынлап торып татар балалары өчен, халкыбызның киләчәге өчен яратып иҗат иткән, хезмәт иткән, эшлибез дигән әниләр бергә җыелалар, фикер алышалар. Мин татар, рус һәм төрек телен беләм. Әмма иң күп миңа татарча җырлар, китаплар һәм мультфильмлар карау ошый. Һәм мин аларның күбрәк булуын телим. Иртәгезне зарядкадан башларга онытмагыз. Беренчедән, бу сәламәтлекнең бер нигезе булса, икенчедән, зарядкадан соң дәртләнәсең. Эшләргә теләк арта, минең эшчәнлеге активлаша. Буыннардагы авыртулар кими, бөтен тән языла, иң мөһиме, кәефең күтәрелә. Уяндыңмы елмай, көнне башла шулай дип җырлый иде Сәнифә Рангулова. Һәм әлбәттә алдагы видеоязмабыз нәкъ менә иртәнге күнегүләр хакында. Хәерле иртә, милләттәшләр һәм ватандашлар. Көнегез яхшы һәм күтәренке рухта үтсен өчен аны физик күнегүләрдән башлагыз. Әйдәгез әле сүзләрдән гамәлгә күчик һәм бергә хәрәкәтләнеп алыйк. Голова. Муенга күнегүләр ясаудан башлыйбыз. Як-якка һәм алга-артка. 6, 7, 8, 9, вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Руки. Уларга күчәбез. Шул рәвешле башта алга, аннары артка күнегүләр башкарабыз. 7, 8, 9, вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Плечи. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Бедра. Бутларга күнегүләр белән дәвам итәбез. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Вперед, назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. По кругу. 1, 2, 3, 4, 5. В обратную. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Колени. Тез буыннарына күнегүләр ясыйбыз. Біраз иелеп, тезләргә тотынып, әйләнмәле хәрәкәтләр ясыйбыз. 6, 7, в обратную. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Наши ступни. Аяк буыннары өчен күнегүләр башкарабыз. 5, 6, 7, в обратную. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Другая нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В обратную. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А теперь хорошенько попрыгаем. Ахырда әйбәтләп сикереп алабыз. Бүгін елның 223 көні. Ел тәмамланырға 142 көн қалып бара. Бүгін уллары һәм қызлары булучылар үз бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Шулай Кура җиләге торты көне. Тәмтем яратучыларны чын күңелдән котлыйбыз. Әйді тарихқа көз алсақ, узган ғасырларда, дәуірлерде, елларда 11 август нәрсәсе белән теркәлеп қалды икән. Безнең календар. 11 августта дин һәм җәмәгать эшлеклесе язучы, нәшир һәм журналист Борхан Шәрәфнең тууына 140 ел. 1958 елның 11 августында 55 яшендә танылган татар язучысы, драматург, шагыйрь, әдәбият тәнкыйтьчесе, публицист Әхмәт Фәйзи вафат була. Шул ук елны ул Тукай романы өчен Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе белән бүләкләнә. Бу көнне 1995 елда 13 илдән Париж, Мәскәү, Улан-Батыр, Пекин суперраллиның 80 катнашучысы Казанга килә. Халыкара автоколоннада КАМАЗ машиналарында ярчаллы экипажы да була. 55 катнашучы Париждан Пекинга кадәр Мәскәү һәм Улан-Батыр аша 12 000 чакрым юл үтә. Йөк машиналары категориясендә КАМАЗ мастер командасы катнаша. Аның составында 2 тапкыр Париж-Дакар ралли чемпионы һәм күп тапкыр дөнья чемпионы Пьер Лартик та була. КАМАЗ рулена ул беренче тапкыр утыра. 2011 елның 11 августында Шэньчжэньдә Татарстан исеменнән ФИСУ әгъзалары өчен рәсми кабул итү чарасы узды. Республика җитәкчесе Рөстәм Миңнеханов Кытайга эш сәфәре вакытында 26-нчы Бөтендөнья студентлар спорт уеннары Универсиаданы ачу тантанасында катнашты. Рөстәм Миңнеханов шәһәрдә спортчылар һәм уеннарда катнашучылар өчен төзелгән Универсиада авылы объектларын карады. Катнашучы илләрнең флаглар аллеясыннан узды, матбугат үзәге һәм халыкара тапшырулар үзәге эше белән танышты. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә булай дигән: Аллаһы Тәгалә сөя торган 2 сыйфат бар. Берсе йомшаклык, икенчесе кабаланмау. Менә шушы 2 сыйфатны үзегездә булдырсагыз диде. Ә хадисләр турында сөйләшүебезне дәвам иттерәбез. Һәм яңа сәхифә тәкъдим итәбез. Бүгеннән башлап без хадисләр турында да шактый гына сөйләрбез. Ул имам сүзе сәхифәсе булыр. Һәм бу сәхифәне хезмәттәшебез Гөлназ Галиева әзерли. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах вассалат вассаламу ала хайри халқиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху газиз дин кардәшләрем. Җомга көннәребез мүбәрәк булсын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер мүбәрәк хадисендә булай дип әйтте. Ган Аби Хурайра радиллаһу анху عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نفس عن مؤمن كربة من كراب الدنيا نفس الله عنه كربة من كراب يوم القيامة
Vallahu fi gavnil gabdi ma kanel gabdu fi gavni ahihi. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge kengeş kılıp, nasihat kılıp aytdı. Eğer bir kişi özünün Müslüman kardeşine yardım kulu sussa, Allah Teala ona kıyamet günde özünün yardım kulunu suzar. Allah Teala senin bilen bulur şul vakitka kadar koyşan sen Müslüman kardeşine yardım kulunu suzasındır dedi. Bu hadisten anlaşılgança Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge bir-birimizge ihtibarlı bulurga koştu. Yani özünün tire yaktағы kişilerge qara. Belkim alar senin yardımına, senin ihtibarına muhtaçtır. Belkim senin жылы sözüne muhtaçlardır. Hem sen şunun bilen alarga özünün ihtibarını berip, özünün mümkün kadar bulgan yardımını, жылы sözünü aytıp, sen özünü kıyamet gününde Allah Teala'nın gazabından, Allah'ın aşuğundan kutkara alırsındır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin nasihati de şunda buldu. Yani biz bu dünyada yalğız tugil. Kimdir bizning sözümüzge muhtaç, kimdir bizning yılmayubuzga muhtaç, kimdir bizning aşık yüzümüzge muhtaçdır. Bir-birimizge ihtibarlı bulup, bir-birimizge yardımlaşıp yaşayık. Allah Teala her barşabızdan rıza bulsun, Allah'ın rahmetinde bulayıq. Махсус хәрби операция зонасында ир-атларыбыз безнең киләчәгебез. Күп еллар элек ата-бабаларыбыз яулаган ирегебез өчен көрәшә. Тапшыруыбызда Россия геройлары кай вакыт гомерләре бәрабәренә җиңүне якын айтучы Татарстан егетләре һәм Татарстанга мөнәсәбәте булган егетләр хакында сөйлибез. Алар турында хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланыр. Без алар алдында мәңге бурычлы. Дамир Назирулы Исламов, хәрби дәрәҗәсе өлкән лейтенант, вазифасы танк командиры. Бронь төркем составындагы Дамир Исламов җитәкләгән танк экипажы дошманның ныгытылган районын һәм 10 сугышчысын юкка чыгара. Экипаж хәлиткеч бәрелештә Украина хәрби көчләренең 4 танкын юк итә. Әмма 5-нчесе белән бәрелештә каһарманның танкы шартлатыла. Экипаж һәлак була. Россия президенты Владимир Путинның карары белән Дамир Исламовка Россия герое исеме бирелде. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Сөйкле Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва саллям безгә бик бай мирас калдырган. Алар Аллаһның китабы Коръән һәм Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямның хадисләре, аның сөннәте. Пәйгамбәрбезнең кайбер хадисләре кыска булса да иштәлекле һәм бик хикмәтле. Алар арасында истиқамәт турында да еш искә алына. Нәрсә соң ул истиқамәт? Минем аңлавымча истиқамәт ул дини гамәлләрдә тутыруклылык кылу һәм даимчилек кылу. Ustazlarımızın öğrettiğince Müslüman kişisinin əxlaqı gümümən bir yurtunu xatırlətə. Onun negizində, fundamentində iman degənə bir yata, istiqamət ol yurtның divarları, stenaları. Həm əlbəttə indi onun tübəsi, anısı indi ihsan degen söz. İhsan ol yaxşı, matur, körkəm sıfatlarga iyə bulu. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisində bulay deyib etkən Kul əməntu billahi thumma istaqim. Allah'ı Teala'ya ışandım degen hem şuna doğruluqlı bulup kal. Dinimizde istikamet degen eybir var. İstikamet degen nerse ol? İstikamet ol Allah'ın barlığına, birliğine ışanıp Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam'ın Allah'ın ilçisi Peygamberi ikenliğine ışanıp şul imanımızga doğru bulup yaşav. Nindigine amel kılsak da, nindigine iş işlesek de aldan uylanıp, bu işim bilen mininde Allah-u Teala'nın koşkanların öteyim miken, Allah-u Teala'nın tıyganlarına kırıp gitmeyim miken, Peygamberimizin yolundan baran mı iken deyip her vakitte de uylanu. Kur'an'da da bitmine namaz okuganda kınge 32 mertebe biz Fatiha suresini, Elham suresini okuyubuz. Anda şundi bir
аят бар, шундый җөмлә бар. Ихдина сиратал мустақим. И Аллаһ Тәгалә безне туры юлдан алып барсаң иде. Туры юл нинди юл? Сиратал лазина ан'амта алейхим гайрил мағдуби алейхим валаддаллин. Амин. Туры юл шундый юл, үзең ниғмәтләндергән юл. Яни Коръан юлы, пәйгамбәребезнең юлы, алдан килгән пәйгамбәрләр, изге кешеләр юлыннан безне алып барсаң иде. Гайрил мағдуби алейхим валаддаллин. Һәм безне алып барма шундый юлдан кемгә син ачуландың. Һәм саташкан, адашкан кешеләр юлынан алып бармасаң иде дип, без Аллаһ Тәгаләдән һәр көн ялварып сорыйбыз. Фатихадан соң амин дип куябыз, амин. Шулай булсын, Аллаһ Тәгалә кабул итсәң иде, безне туры юлдан алып барсаң иде дип, мустақимнән, истиқамат юлынан алып барсаң иде дип, һәр вакытта сорыйбыз. Чөнки тормышта мөхтәрәм җәмәгать булырга мөмкин кеше тайпылырга. Дөнья алдата. Дөньяда дуслар бар, шайтани дуслар дип әйтик. Алар безне туры юлдан бызык юлларга әкрен-әкрен генә индәп китергән мөмкиннәр. Шайтан шулай вәсвәсәсе бар. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итмәсә, безгә туры юлны күрсәтмәсә, шул юлда яшәмәсәк, без туры юлдан тайпыла алабыз. Һәм бер вакытта да әйтергә кирәкми, мин инде бу туры юлдан бер вакытта тайпылмыйм, мин инде үземнең юлымны таптым дип, иншалла Аллаһ Тәгалә ярдәмен бирсен, шул туры юлдан алып барырга. Әгәр тәкәбберләнсәк, Алла сакласын, Аллаһ Тәгалә үзе адаштырырга мөмкин. Ләкин тормыш булгач, хаталы вакытларда була, ялгышларда кеше гынахта кылырга мөмкин. Аллаһ Тәгалә безгә тәүбә дигән әйберне биргән. Тәүбә дигән әйбер үкенү, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорау. Әгәр кеше шын күңелдән үкенеп, Аллаһ Тәгаләдән гафу сораса, ул гынахларын Аллаһ Тәгалә иншалла гафу итә һәм аны үзенең яраткан бәндәләреннән кыла. Менә шуның өчен тормышыбызда туры юлдан Аллаһ Тәгалә алып барса иде, урталык юлыннан төрле фиркаларга, төрле адашуларга кирип китмәсәк иде, һәм бу туры юл инде әлбәттә Коръан юлы, ул Пәйгамбәрбез Мөхәммәд алейһиссәламның юлы, һәм инде изге кешеләр юлы. Шулай булсак, без Алла бирсә, дөньяда да бәхетле кешеләрдән булачакбыз һәм иншалла ахиратта да бәхетле кешеләрдән булырбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җомга көне хәйр көне сәхифәсенә чакырабыз. Студиябездә кунакта Зәкәт Хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зыятдинов. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Динар, хәлләрегез ничек? Нинди яңалыклар узганатында очрашы булмый, ниндирәк яңалыклар белән килдегез? Аллаһка шөкер, инде безнең хәзерге вакытта 1 августтан бара балалар өчен махсус курслар. Анда инде безнең 10-12 бала йөри, якынча инде шул 10 бала төгәл йөри торганнары. Һәм инде аларны без һәр көнне төрле чараларга, төрле түгәрәкләргә йөртәбез, мастер-класслар оештырабыз. Әтиәниләре бик сөенә инде ул балалар, инде мохтаҗ, күп балалы һәм инде авыру балалы гаиләләрдән. Тагын башка төрле яңалыклар да бардыр. Зәкәт Хәйрия фонды бит инде тыңгысыз эшләп тора. Әйе, безнең менә яңалыкларның менә шушы әлегә шушы курслар иң төп яңалыгы инде. Ни өчен? Чөнки безнең бөтен кешеләр шунда. Аннан тыш инде менә хәзер әзерләнәбез, азык-төлек җыймаларын тапшырырга, безнең бит инде айга бер тапшырыла ул. Кешеләр шулай ук инде менә гышырга языла башладылар. Тагын һәм инде яңа балалар, балалар санын күбәйттек сайтыбызда хәзер инде берничә балага күбрәк истибез. Бүген шуларның берсе турында сөйләргә янабыз икән, кем ул? Бүген менә әле кичә, бүген генә сбор ачып җибәрдек, дисәк тә була, кичә генә сбор ачып җибәрдек. Ул була Москвина Мария исемле кичкенә генә кыз, аңа 4 яшь тулды әле май айында. Ялгышмасам, һәм ул гомумән сәламәт бала иде. Әнисе йөкле булганда да сәламәт иде. Ләкин менә инде табор вакыты җиткәч, биләр вакыты җиткәч, әнисенең русча әйткәндә потоги булмаган. Һәм инде табиблар нишләргә белмәгәч, анда төрлечә була икән, кесарево белән дә, башкача да
Аны инде вакуум деген индидер усул белән тапканнар инде, тапкан баланы, билеген әнисе баланы, һәм бала инде тугач елап та җибәрмәгән, һәм инде хәрәкәтләнмәгән дә, инде бик куркып калганнар. Аны тизрәк инде махсус башка больницага илткәннәр. Инде әнисе сөйли инде менә көне буе еладым ди. Икенче көнне мине чыгаргач больницадан аның бала янына тизрәк киттем. Һәм инде борчылдым инде берничә айдан инде алар өенә кайткач инде шундук төрле дәвалану курслары үтә башлаганнар. Ярты ел инде бала берничә дисәк тә була, теге селкенми дә дип әйтсәк тә була, ләкин теге елмая, үзе сөйләшә, ләкин куллары, аяклары йөрми. Алар инде бик курканнар, һәм инде күпмедер вакыттан соң гына махсус курсларга йөргәч, 1 яшьтә 3 айдан соң инде ул инде бераз шуышып йөри башлый, һәм инде селкенә башлый, һәм инде менә 3 яшьтәрәк инде ул бала мүкәлләп йөри башлый. Тезләрендә, ләкин инде аягына баса алмый, әле һаман 4 яшь булса да, аягына баса алмый, инде үзе башка балалар белән бик кызыксына, ләкин әти-әнисе бик борчыла. Хәзер алар тапканнар бер җир, кая инде махсус курслар үтәләр икән аякка бастырыр өчен. Ләкин ул инде анда теге бәяләр кыйбат икән. Һәм инде алар безгә мөрәҗәгать итте, без инде аларны чиратка куйган идек. Менә чиратлары җитеп, аларга да җыю ачтык. Хәзерге вакытта сайтта инде кем ярдәм итәсе килә, ул балага ярдәм итә ала. Ничегрәк ярдәм итәбез? Безнең инде гадәттәгечә ысулларны санап китәбез. Ул инде иң гади ысул сайтыбыз аша, www.zakat.rt.com сайты аша. Анда керәбез, помочь бүлегенә керәбез дә инде, һәм ошбу баланы табып, инде анда 2 ысул белән ярдәм итеп була. Берсе сайт аша, икенчесе инде карта номерына күчереп. Икенче ысул ул да булса инде, монсы инде гомуми ысул, ул балага шәхси ул балага гына түгел, ләкин теге балалар счетына төшә дип әйтсәк була, ул SMS аша. Закат сүзен язабыз да, һәм 7715 кыска номерга инде SMS юллыйбыз. Менә бу инде 150 сум тора бер SMS. Менә шушындый әлегә. Җәмгысе ничә сум акча кирәк бу балага? Күбрәк булса яхшырак, ләкин без инде ким дигәндә стандартны 60 мең бирәбез. Ләкин әгәр дә инде күбрәк җыелса, ансы әлбәттә без ул акчаларны аларга күчерәбез шулай ук. Бик зур рәхмәт, эшләрегездә уңышлар юлдаш булсын. Алла рәхмәт әйтсен. Исән сау йөрегез. Тагын бер сорау. Менә бит инде көз килеп җитте, көз көне хәзер гышыр садакалары бирер вакыт җитә. Менә бу мәсьәләдә ниндирәк үзгәрешләр, яңалыклар бар быел? Ел корылыкларак килде бит. Гадәттә ул үзгәрешләр. Менә бу сорауга җавапны без, хөрмәтле тамашачылар, экранда күренгән QR-кодлар аша кирип, социаль челтәрләрдән белә алабыз. Хөрмәтле кунагыбыз белән сау булашабыз, уңышлар телибез. Бу көннәрдә генә республикабызның Диния нәзарәтендә абыстайлар җыены бик күркәм чара булып узды. Әлеге чарада нәрсә булганын безнең хөрмәтле кунагыбыз сөйләр. Татарстан Республикасының Мөслимәләр берлеге җитәкчесе Наилә Җиһаншина белән әңгәмә кырабыз. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Наилә ханым, абыстайлар җыены дип әйттегез. Иң беренче менә шуны сорыйсым килә. Абыстайлар менә бүгенге көн абыстай нинди булырга тиеш ул? Менә шушы сорауга үзебездә җавапны эзләп, менә җыеннар үткәрәбез һәм абыстайларны туплыйбыз, берләштерәбез. Чөнки абыстай дип ишеткәч, иң беренче һәрберебез уйлый 19-нчы гасырда яшәгән хатын-кызларны. Һәм инде исемнәрен атый башлыйбыз. 20-нчы гасырда әлбәттә анда тынычлык еллары, тынычлык гасыры дип әйтәбез, хәрәкәтләр булмаган. Соңгы 90-нчы елларда гына безнең абыстайлар күтәрелеп китте, һәм инде бүгенге көндә шушы эшне дәвам итәләр. Абыстай ул әлбәттә мулла хатыны гына түгел. Инде без шушылай аның хатыны гына дип исәпләсәк дөрес булмас, чөнки абыстайлар бүген безнең мәчетләрдә, җәмгыятьтә зур урын алдылар. Зур урыннары беләсезме? Безнең әле укыту балалар белән эшләүдән тыш, гаиләләр белән эшләүдә дә абыстайларга йөкләдек. Ник? Чөнки безнең гаиләләрдә һәр вакытта да ниндидер проблемалар килеп чыга, һәм кеше үзе генә проблемасын хәл итә алмый. Ул әлбәттә бер-берсен гаепли дә, шуның белән ул гаеп үскәннән үсә бара. Инде абыстайлар безнең рухи остазлар бит. Алар кешенең җанын сизеп, тоеп яшәүчеләр, һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең гыйлем китабыннан, Коръәннән алган, үзләренә бирелгән шушы байлыкны кешеләргә дә җиткерә алалар. Шуңа күрә алар тынычландырып,
хак юлны күрсәтеп, һәм инде гаиләдә булган проблемаларны хәл итүне дә ул тиз генә тыйып, аларның араларын төзәтә ала. Менә шуңа күрә абыстайларны җәмгыятькә тиз иттереп түгел, менә акыл белән кертәсе килә. Ул һәрбер кешенең дә рухи остазы булырга тиеш. Ник? Без берәр әгъзабыз авыртса, беләбез кая барырга. Безнең шифаханәләр бар, табиблар бар. Менә җан авырта башласа, беркем дә белми ничек аны даваларга. Аның берни дә давасы юк. Инде табиблар әйтүенчә, бөтен кешенең авырлыгы, әгъзаларга килә торган авыру, ул бит җаннан башлана. Психикадан әйтәләр, җан авыртуына. Шуңа күрә без үзебезнең рухи остазларны җәмгыятьтә танытыйк һәм җәмгыятькә кертеп җибәрдек. Кешеләр шуларга барсыннар. Дөрестән дә иң яхшы шифаны, иң кирәкле киңәшләрне шулардан гына табу алырлар. Һәм алар заманча төрле чараларда катнашалар, аларны оештыралар. Менә бүгенге көндә ниндирәк шундый мөселман хатын-кызларның ниндирәк проектлары бар? Алар бик күп, без беләбез. Әлбәттә, менә эшкә урнаштыру проектында хәзер күз алладык. Чөнки күпләребез төрле сәбәпләр аркасында хатын-кызлар инде эш таба алмый интегә. Шуңа күрә абыстайлар бу өлкәдә дә чат булдырдылык. Һәм шул чатта бик күп һөнәр вакансиялар тәкъдим ителә. Күп кешегә ярдәм сузалар. Шулай безнең хәйрия эшләре бик актив бара. Хәйрия эшләрендә безнең инде төрле эшмәкәрләр, әйтик, фабрика җитәкчесе, такыр фабрикасын әйтә алам. Ел саен алар 5 миллионга якын менә бала киемнәрен фабрикадан чыккан яңа тегелгән генә. Һәм аларның тукымалары да табигый. Һәм инде шул малларны без республикабызга гына түгел, бөтен Россиядагы яшәүче әскәремле күп балалы гаиләләргә җиткерәбез. Шулай ук безнең яучылык эше актив бара. Чөнки абыстай ул җәмгыятьтә. Ул белә кемнең йөрәгендә авырлык һәм ниндидер хатын-кыз янына килсә, ул аның сөйләменнән түгел, үзенә карап инде аңлый ялгыз икәнен, һәм тиз генә шул арада белгән кешесе белән таныштырырга да мөмкинлеге бар. Менә шул эшләрдә абыстайларыбыз актив позицияны куялар икән. Димәк, без инде кирәкле затлар дип аларны саныйбыз һәм әле алар җәмгыятьтә яшиләр, халык арасында. Кемдер әйтә, менә бездә шундый проблема чишелә алмый, абыстайлар шунда җигерә. Хәзер инде авылларга да алар килеп керәләр, һәрбер йортка да килеп керәләр. Килеп кергәндә алар әйтәләр, без дога кылырга килдек. Дога бит беләсез, ул тынычлык, ул бәрәкәт, ул өйгә шатлык китерә торган Аллаһ Раббыбызның сүзләре. Шуңа күрә менә шулай килеп керүгә, алар инде шушы гаилә, шушы кешеләр белән дуслашалар. Менә мондай җыеннар, мондай очрашулар тагын булачакмы ел дәвамында? Әлбәттә, без мөфти Камил хәзрәт Самигуллин белән сөйләштек, еш кына чараларны үткәрергә. Ул әле форум форматында, җыен форматында да булырга тиеш, шулай ук түгәрәк стәлләрдә үтәргә тиеш. Менә яңа гына тәкъдим булды. Хәзер программалар балалар өчен, әдәп-әхлак дәресләрен укыту өчен яңа программалар килеп чыккан. Без аларны да кулланырга тиеш. Һәм инде шуның презентацияларын үткәрү. Менә шундый җыеннарны мин уйлыйм, регуляр үткәрү без Аллаһы бирсә, ул тәҗрибә туплау. Ул шулай үзеңнең булган гаиләң белән уртаклашу. Һәм инде тагын бер ягы, аның иң яхшы ягы, шушы җыеннарга килгән абыстайлар канатлана. Аларга көч-куәт өстәлә, дәрт өстәлә. Һәм инде аларның яшенә карамастан, менә яшьләре юк аларның. Шуңа күрә алар йөрергә генә, җирдән йөрергә генә түгел, учарга әзерләр. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә мөмкинлекләрен генә бирсен. Амин, иншалла, алга таба да эшләрегезнең әҗерләре насыйп булсын. Исән сау башкарырга язсын, ниятләгән эшләрне. Уңышлар сезгә. Наилә ханым белән саубуллашабыз һәм тапшыруыбыз дәвам итә. Төмәндә балалар арасында Коръән укучылар бәйгесенә йомгак ясалды. Бу хакта Россия мөфтиләр шурасы матбугат хезмәте хәбәр итә. Төмән шәһәре мөселман җәмәгатьчелегенең актив ярдәмендә конкурста катнашучыларга Коръәннең 70 нөсхәсе бирелде. Бәйрәм программасында катнашкан барлык балаларга 1000нән артык татлы бүләк тә таратылды. Мөселман дөньясында тагын ниндирәк яңалыклар бар? Булар хакында гадәттәгечә хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез.
Плас шәһәрендә яшәүче Мәдинә Баһауддинова Ризванова күптән түгел үзенең 90 яшьлек юбилейын билгеләп үткән. Үз чиратыбызда без дә аны гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Озын гомер юлы үтүенә карамастан ул әле дә милләтебез өчен янып көйеп яши. Үзенең уңай халкының сырын һәр вакыт эш белән мәшгуль булуы, кыенлыкларда бер кайчанда күңелен төшермәү белән аңлата. Чөнки Аллаһы Тәгалә бер кайчанда ярдәмсез калдырмаячак ди ул. Хәбәрчебез Гөлдар Хафизова Мәдинә ханымда кунакта булып кайтты. Сүз аңа. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Барсына да шөкер итеп, канәгать булып яши Мәдинә апа Баһауддинова. Плас шәһәре татарларының иң өлкәннәренең берсе. 90 яшендә булуга карамастан күзлексез китаплар укый, ә китаплары аның киштә тулы. Тормыш сабаклары да шактый булган Мәдинә апа һәр буш вакытында гыйлем алырга тырыша. Шәһәрдә ислам динен торгызу өчен күп көч куйган кешеләрнең дә берсе ул. Мен кешеләрне дидем. Кешеләр менән, чтобы дин абарга, укытырга, чтобы укытырга кешене Челябинскка бардым. Минен генә түгел, конечно, күп кешеләрдән Наил булды. Без Уфага бардык 2 разы. Аннерхан, Мулагали и Зәннулла. Узган гасырның 80-нче еллары ахырында нәкъ менә алар мәчетнең борынгы бинасын плас мөселманнарына кайтаруны сорап, төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итәләр. Әмма шәһәр түрәләре аларның мөрәҗәгатләрен соңга сукмый гына түгел, ә тырышлыкларына камашауда итәләр. Они не соглашались, ну просто яхшына гына әйтергә кирәк, име? Ну мен алхамдулилlah шөкер. Фикердәшләре хәзер барсы да бакыйлыкка күчкән. Мәдинә апа аларның һәр берсен хөрмәт белән искә ала. Ә борынгы мәчет 30 елга якын инде көн сайын шәһәр мөселманнарын намазга җыя. Мәдинә апа моңа бик шат. Конечно, шатмын. Не шат булмаска. Мәдинә апа Чиләбе өлкәсенең Кунашак авылында туган. Свердлов өлкәсенең Первоураль шәһәрендә үскән. 63 ел инде Плас шәһәрендә яши. Тормыш юлында күп сынаулар үткән ул. Кыен хәлләрне ничек җиңәргә дигән сорау торганда Мәдинә апа киңәшләре. Үзебездән это зависит. Без үзебездән барысында. Яхшы булырга кирәк. Сабыр булырга кирәк. Самый главный сабырлык түзәргә кирәк. Шөкер итәргә кирәк. Барысына риза булырга кирәк. Хоть что есть риза. Мактанырга ярамый. Алла мактасын. Алланы яратырга кирәк. И все. Любой кешене уважать надо. Нинди булса да. Она никогда плохого слова не скажет. Вообще никому, не только что нам. Всегда поддержит. Всегда на защиту встанет. Всех, не только детей. Ике кыз үстергән, оныкларын, оныкчыкларын тәрбияләргә ярдәм иткән Мәдинә апа хәзер дә кемгә ярдәм кирәк, шуңа ашыга. Актив булырга, дини бәйрәмнәр оештырудан да читтә калмаска тырыша ул. Она сейчас еще пытается что-то. Я вот сейчас ей говорю: мам, надо жить уже в свое удовольствие. Ну, 90 лет, так ведь, вот зачем это вот воевать, это бороться за что-то. Шулай дисәм дә, аңа сокланам ди кызы Венера. Хотелось бы на нее походить. Пускай она нас радует своими блинами вкусными. Это она сама, она вкусный хворост печет. Чтобы еще долго жила, чтобы была еще добрее, чем сейчас. Чтобы баловала ее, да? И так бабушка балует всегда ее. Кызы Венераның һәм оныкчыгы Изабелланың теләкләренә без дә кушылабыз. Түркістан өлкәсенең Кентау шәһәрендә 1000 ярымга якын татар яши. Үз татар үзәкләре дә бар. Тарихи ватаннан ерак яшәсәләр дә үз халкының гырыф-гадәтләрен сакларга тырышалар, милли бәйрәмнәр үткәрәләр, очрашулар оештыралар. Тик туган теле онытыла бара диялар, чөнки татар телендә сөйләшүчеләр кими. Әмма кайбер гаиләләр чыгу юлын тапканнар, татар телен интернет челтәре аша өйрәнәләр, белемнәрен тагын да арттырырга омтылалар. Тулырак Әдилә Төхбатова видеоязмасында. Сәлам. Ничек хәлләр? Яхшы. Бүтін дөнья интернет челтәре чит илләрдә яшәүче ватандашларыбызга Татарстан укытучылары белән туган телне өйрәнү мөмкинлеге бирде. Мәсәлән, Казахстанның Кентау шәһәрендә яшәүче 12 яшьлек Талина Ганеева Sky-Tat сөйләшү клубы порталы аша үзе генә түгел, кечкенә сеңлесе белән берничә ай дәвамында татар телен өйрәнә. Кызларның әнисе дә балаларының туган телләрен белергә омтылуларына бик шат. Язык уже забываться стал, но балалар бергә
постепенно начинаем уже изучать, снова вспоминать, потому что, ну, как бы мы уже ассимилировали здесь и основной язык русский. Вот. Но ничего, потихонечку, благодаря вот онлайн-урокам занимаемся, очень хороший канал, очень интересно преподают, и интересно и детям, и нам, взрослым. Телне өйрәнгәндә нинди кыйныклар белән очрашты дип сорауга, безгә һәр вакыт барысын да җентекләп аңлаталар, һәм кыйныклар белән очрашмадым, ди Алина. Мне очень нравится изучение татарского языка, и благодаря урокам в школе Скайтат я начинаю более вспоминать свой родной язык и не забывать свои традиции, свой язык своего народа. Туган апалары Лилия, Румия һәм аларның абыйсы Раис Кентауда туып үскәннәр, әмма аларның тамырлары Россиядан килә. Папа у нас родился в России. Село Сайман, Ульяновская область, это чисто татарское такое село. Вот мы туда ездили тоже, посмотрели, очень интересно было, там еще остались родственники, прям так нас приняли хорошо. Вот, мама здесь родилась в Ачисае, но они все тоже родом, как бы вот мамины родители, они с Башкирии. То есть бабушка с дедушкой, они в 60-х уже переехали в Кентау, обосновались здесь, получается. Ну и работали, соответственно, все здесь. Алар бик иртә әнисез калганнар, ләкин зур мәхәббәт һәм игътибар белән үскәннәр дип әйтәләр. Так получилось, что мы в семье очень рано потеряли маму. Мне было 10 лет. Братишке 7 лет, а Румюшка вот у нас только родилась. Ну, то есть мама умерла при родах. Папа воспитывал нас один с бабушкой. Ну, потом папа женился. Очень хорошая вторая мама, мы ее как вторая мама называли. Я очень благодарна папе за то, что вот мы выросли такие хорошие. Әниләре һәм әби бабайлары вафат булгач, туган телләре кызганычка каршы онытыла башлады дип билгеләп үтәләр. Әмма хәзер үз тамырларын югалтырга ярамы икәнен аңлап, балалар белән бергә туган телне өйрәнергә, шулай ук җирле татар үзәгенең чараларында да актив катнашырга тырышалар. Благодаря дяде нашему, Фарид Галимовичу Аюпову, он у нас является председателем татаро-башкирского центра, уже областного. Благодаря ему вот эти вот наши традиции, мы их как-то поддерживаем, потому что он собирает татар, именно диаспору нашу татарскую. Где-то вот там мы уже разговариваем на татарском, то есть сабантуи проводим и тому подобное. И вот это вот приближает как-то нас все равно к нашим корням этническим. Да. Сүз уңайынан Лилия, Румия һәм Раисның балалары бик талантлы. Мәктәптә бары тик яхшы гына укудан тыш, аларның һәрберсе спортта һәм музыкада зур биеклекләргә ирешкән. Мәсәлән, Альфина 5 яшеннән фортепианода уйный, халыкара конкурсларда җиңүче булып тора. Ә аның абыйсы хәзер туган шәһәреннән еракта укый. Дети — это моя гордость. Сын у меня сейчас вот учится в Новосибирске 2-й год. И очень скучаем по нему. Он у меня и золотой медалист, и чемпион мира по карате. Ну, такой всесторонний ребенок, и танцами занимался, и всем направлений у него очень много. У меня мама была очень строгая, но в то же время очень добрая. И кнут, и пряник, как говорится, да, и также я, наверное, стараюсь своих детей воспитывать. Гаилә башлыгы Рафик Абдулхан улы һөнәре буенча монтажчы, биеклекче. Чернобыль атом электростанциясендә ликвидатор булган. 3 баланы тәрбияләп үстереп, бу җиңел булмады дип, беркайчан да зарланмады. Рафик Абдулхан, расскажите, пожалуйста, вот как вы старались воспитывать своих детей, какие ценности им старались прививать? Ну что, вот, дать высшее образование, учились, они там, тогда вот как раз Союз развалился же, тяжелое время было, тогда тяжело жили все же. Ну, самое главное, что выучились. Вот. Все, остальное лишь бы патриотизм было, уважение друг друга, уважали. Дедушка богатый, 7 внуков еще. С другой стороны 7 внуков. Ну, 14 внуков получается. Вот. Нормально все живем, дружно, самое главное, дружно. Балалар гаилә көзгесе. Су тамчысында кояш нурлары чагылгандай, әти-әнинең ахлакый чисталыгы да балада чагыла. Бу гаилә йорты да һәр вакыт балалар белән тулы, чөнки балалар алар өчен иң мөһим байлык. Аның гаилә бәйләнешләре алар өчен иң зур кыйммәт.
Бүгінгі менә шулар иде, сау сәламәт булыгыз. 10 август самбо бойынша СССР жиылма командасы тренері, СССРдың спорт ұстасы, Россияның от қазанған тренері Фәрит аға Мадияровның туған күні. Фәрит абый олығайған күнлерінде шиғырдар яза башлады, һәм инданың китабы да басылып шықты. Менә «Абағалар шәшәк атмый» деген шиғырында ул былай дип яза. Изләдем түн уртасында мин абағаның шәшәген. Аны табалсам була дип бәхетле киләчәгем. Бәхет китерсә абага мин аны эзләр идем, җаныйма бүләккә дип бауларга тезәр идем. Ни генә булса да дуслар абага шәшәк атмас. Узган гомер аккан судай бер кайчан кире кайтмас. Карурманда абагалар бүтән эзләмәс идем. Кайтарып булса яшьлекне берни жәлләмәс идем дип яза Фәрит абый. Фәрит абый һәр бер кешегә үзенең яшьлеген сагыну хас. Сезнең үткән тормышыгыз шул кадәр матур, шул кадәр күркәм сәхифәләргә бай. Ә инде алдагы көннәрегез тагын да матуррак, тагын да нурлырак булсын дип бөтен телевидение командасы белән теләп калабыз. Исәнлек, саулык сезгә. Фәрит абыйны котлыйбыз. Август айы тантана итсә дә, көз сулышы инде үзен барыбер сиздерә. 30 градуслы эсселек белән көрәшсәк тә, көз бозагасында басып торабыз. Безнең балалар да моны сизә, көз турында шигырьләрдә сөйли башлады. Яңгыр түгел, кар да түгел, яфраклар ява җиргә. Көз турында җырлыймын мин, кушыл син яңа җырга. Сары-сары, сап-сары, ağaçның яфраклары. Жил исә ява яфрак, күзнең матур чаклары. Uça яфрак, уйный яфрак havalarda eğlenip. Bugün яфракларның бәйрәме. 12 августта шәһәребездә Идел буе халыкларының Итил фестивале узачак. Әлеге фестиваль турында сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Ул Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары, безнең элекке хезмәттәшебез Гүзәл Рәмзил кызы Сәгыйтова. Хәерле көн, исәмсез, хөрмәтле тамашачылар. Гүзәл, менә җәй буе бик күп чаралар үтте. Менә әлеге чаралар арасында хәзер чираттагысы Итил фестивале. Әлеге фестиваль хакында сөйләшергә ниндирәк фестиваль ул? Итил фестивале безнең 3нче тапкыр үткәрелә. Гомумән безнең мэриянең күп проектлары, күп чаралары 2021 елны әле хәтерләсәгез, президентыбыз Рөстәм Нургалиевич 21 елны туган телләр һәм халыклар берлеге елы дип игълан ителгәч туган проектлар. Һәм инде минем шундый курку бар иде, алар 1 ел булыр да шушы ел ичендә. Һәм инде тәмамланыр дидек, ләкин инде безнең җитәкчеләребезгә рәхмәт. Алар шушының кирәклеген һәм файдалылыгын аңладылар һәм бу башлангычлар барысы да дәвам итә.
Һәм Итил фестивале 3нче тапкыр үткәрелә. Менә безгә сырыйлар инде Древо жизни бар сезнең байтирәк проекты. Алар нәрсә белән аерыласың диләр. Бу безнең беренчедән байтирәк Древо жизни агарту проекты, ул безнең зур фестиваль түгел, һәм ул айрым халыкларга багышланды. Һәм анда традицион сәнгать турында сөйләнелә. Ә безнең Итил фестивале ул яңа фестиваль, ягъни аның сүзендә дә новая этнокультура дип әйтәбез инде, бит яңа мәдәни ияткә караш. Гомумән яшьләр бүген ничек саклыйлар? Менә шушы 7 халык, Идел буе халыкларының яшьләре ничек саклыйлар? Бүгенге көндә аларның шушы мәдәниятләргә мөнәсәбәте ничек? Чөнки шундый сүзләр бар. Акыллы. Миңа бик ошый ул традициялар, ул көлгә табыну түгел, ә инде шушы утны башкаларга тапшыру ди. Һәм инде менә шушы утны тапшыручылар бүген нинди алар? Гомумән бармалар. Менә шушы Итил фестивале барлый. Анасын бит инде без әйтәбез, менә безнең менә шушы 7 төбәк арасында Чувашстан, Мариле, Башкортстан, Мордовия дибез инде, Татарстан, алар арасында әлбәттә өлкән буын арасында бәйләнешләр нык. Урта буын арасында да без аларны саклыйбыз, бер-беребез белән аралашабыз, ә киләчәктә бит барыбер дә дәвам итәчәк яшьләр. Шуңа менә шушы без оеткыны салып куеп, менә шушы дуслыкны киләчәктә дә алар бергәлектә алып барсыннар дигән тагын шундый максат та бар. Идел фестиваленең формасы ничегрәк узачак ул? Ярышлар рәвешендәме, күргәзмәләрме, әңгәмәләрме? Монда төп безнең сәхнә ул музыка, гомумән сыйфатлы музыка яратучылар өчен бу бер бәйрәм. Аның турында без бик кайтавазлар күп алабыз. Менә бу фолк стиле экспериментларга якын кешеләрне чакырабыз әлбәттә. Иртәнге 12-дән, көндезге 12-дән башлап кичке 10-га кадәр безнең төрле чыгышлар булачак. Шушы төбәкләрнең төрле шушындай музыкасы белән эшләүчеләр, фолк стилендә дип әйтәбез инде без аны. Һәм инде икенчедән әлбәттә инде балалар өчен дә менә бу абый-сабыйларның һәрбер мастер-класслары булачак, остаханәләр, ягъни инде балалар белән дә килеп рәхәтләнеп ял итәргә мөмкин. Шулай ук менә монда безнең 3нче ел индустриялар утмурт пәрәмәчләре буламы быел. Ул мичтә пешерелгән кап-кайнар, шундый тәмле. Мин аны Итил фестивален шуңа да көтеп алам, чөнки менә без утмурт бәйрәменә бардык быел. Анда мичтә пешерелмәгән салкын ялар. Ә мичтә пешерелгәне ул шундый телне итарлык, аны инде әлбәттә татар ризыклары да булачак, башкорт ризыклары да һәрберсендә фудкортлар дибез бит инде тәкъдим ителәчәк ризыклар, аннан соң инде сату алу, ярминкә кебек. Һәм инде ярминкә дә шулай традицион түгел, ә инде менә бүгенге көнне дизайнерлар, бүгенге менә шушы этностилистлар ничек тәкъдим итә, ничек күрә менә үзләренең яшәешләрен, традицияларын менә яңача караш булган кешеләр генә чакырыла бу ярминкәгә. Мэриянең проектлары шактый күп. Бөтенесе шундый милли җирлеккә юнәлгән нәрдә бар, алар шактый кызыклы. Тагын нәрсәләр тәкъдим ителәчәк? Менә безнең инде җәй буе бер урында, бер сәгатьтә һәр атна кич хәрәкәттә бәрәкәт булды. Менә инде мәйтәм ничек яши икән хәрәкәттә бәрәкәт, чөнки атна сайын үзем йөри алмыйм, ләкин узган атнаны барып кайттым, рәхәтләнеп кичке уеннарда катнаштым. Бөтен әйбер онытыла, эштәге бөтен проблемалар, кирип китәсең шушы уенга, анда төрле заданиялар, ягъни башта инде әлбәттә безнең бит инде быел төп акцент гел татар биюләренә генә багышланды, ләкин татар керәшен татарлары, Астрхан татарлары, Себер татарлары, Самар татарлары, менә узган атнаны Самар татарларын карадык. Тагын узган атнаны егетләр бийде, ягъни менә бу егетләрнең көче татар биюендә ничек чагыла, энергиясе, һәм ул нәрсә белән менә хатын-кыз биюеннән егетләр биюе нәрсә белән аерыла. Әлбәттә һәр атнаны ниндидер кызыклы программа, кичке уеннардан тыш, һәм инде шушы биюләрне өйрәтү. Анасы менә бу Древо жизни безнең 23 көнне һәрбер аерым халыкны бит инде без хәзер 7-сендә барлап чыктык. Һәм соңгы быелга Древо жизни ул безнең
жиди халыкны берләштергән бер нидер күмәк шундый дуслык менә бу дуслык күперләренең кушылуы дип әйтим инде. Бүтән Себергә булачак, чөнки шундый нокта куясы килә бу елга, чөнки елыбыз да шундый бит инде. Аннан әлбәттә иң көтелгәне минем иң яратканым менә сезгә килгәндә бүген төшләремә кереп теге этапларны барлап чыктым, әзерләнү этапларын. Казан тавышлары дигән Казанский голоса бу балконнардан мэрия балконнарында шигырьләр укыйбыз. Шәһәребезнең бәйрәменә дә багышланган. Әйе, 26-сы ул без быел да былтыр да иртәрәк эшләдек, чөнки халык күп җыела һәм алар ничә аерым көнне, чөнки 30 көнне булай да бит инде аларның бар җирләре күп, төрле мәйданнарда. Инде менә мине нәрсә узган елны аеруча аптыратты, менә шигырь тыңлап кеше басып тора. Татар шигырьләрендә шулай яңгырата алабыз икән шушы аудиторияга, публикага. Әлбәттә, мейпинг аша, утлар аша, ләкин аның бит үз хәйләсе. Әлбәттә, шигырьне генә тыңларга бәлки ул кадәр халык килмәс иде. Ләкин менә монда 2-3 сәнгатьнең бергә кушылуы, ул инде менә шулай тамашачыга шигырь тыңлау культурасын, мәдәниятен дә кертеп җибәрәбез дигән сүз. Бик әйбәт, чыннан да шундый нәтиҗәле дәвамлы эш. Алга да уңышлар юлдашмы? Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Рәхмәт, гүзәл. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашып, тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. 30 август республика көнендә Казан халкын һәм кунакларны бик күп кенә мәдәни чаралар көтә. Шул исәптән Пирамида күңеләче үзәгендә бәйрәм концерты узылачак. Әлеге концертта бик күп кенә мөхтәрәм җырчыларыбыз катнашачак. Һәм шул җырчыларның берсе Татарстанның атказанган артисты Газинур Фарукшин белән әңгәмә кырабыз. Хәерле көн, Газинур абый. Хәлләрегез ничек, җәйләр ничек үтә? Җәйләр җәйшә үтә, бик күңелле үтә. Әле менә Актанышка барып кайттым. Бер авылның туган көнен үткәреп, Куян дигән фәнис дустым үткәрде инде. Бик күңелле булды. Хәзерге вакытта менә ул традициягә керде инде, авыл көннәрен үткәрү. Ул сабан туйлар шикелле уза бит. Сабан туйлар бик күңелле уза. Ат ярышы юк. Бик күңелле барды. Әле ат чабышында катнашканыңыз бар име элек? Юк, миңа эле келмәде. Булай да инде теге кичке гарип калып, исән калып. Булай да тормыш тотап ярышландыра име? Иҗатыгызга килгәндә ниндирәк яңалыклар бар? Иҗатка килгәндә концертлар бармы? Булыштыра инде шулай, чакырган җиргә барабыз. Алай, Аллага шөкер. Дуслар да күп. Булай яратып тыңлыйлар әле һаман азрак. Нигә Менә шуны эшлисе килә. Нәрсәдән сизәсез, Газинур абый? Менә сәхнәгә чыгасыз бит инде, әзерләндегез, киендегез инде. Тамашачы каршына чыгасыз. Нәрсәдән сизелә тамашачының мәхәббәте? Энергияме, реакцияме, ничек? Тамашачының ние җырдан соң сизелә инде. Булай теге кул чабып, сызгырыплар каршы алгач инде ул дөрес булай еллар. Сен үзеңдә сәхнәдә йөргән кеше беләсең. Шулай да кайсы җырларыгызны нык сырап алалар? Бармы анда? Минем Киркәле таулар. Ул Киркәле таулары инде ул беркән инде ул хәзер. Киркәле таулары сиңа кайттым, Газиз туган җирем, Оренбург, Чиләбе, алар бик күп бит. Акбуз. Мәхәббәт күпере. Мәхәббәт күпере, Акбуз атым. Санап китсәң, репертуары бик бай бит. Һаман яңартып торабыз бит. Яңартып тормасаң. Менә әле Инсафның, Мирзанур Фарукшинның җырларын Илгиз Закировның, Инсаф Хабибуллинның яздырып торабыз һаман. Җырлар күп. Бик күп язалар. Агыйдел ансамблендә сезнең иҗатыгыз чагылыш таптымы? Сез анда эшләдегезме? Ул ансамбльдә җырлар. Яшь чагында йөрдем инде. Булай үзем клубта эшләмәсәм дә членым, короче. Әгъза булар. Әле Германияларга чаккы бардык, Венгрияларга чаккы. Шулай беренче урыннарны алдык. Әмма яңа сезонда хакызга керсәк, ниндирәк иҗат планнары, нәрсәгә эшләргә җыенасыз? Иҗат планнары менә шул хәрби 70 яшьтә тулып килә инде. Берәр нәрсә үткәргә инде. 70 яшькә әле бар әле 2 ел бит ул бик зур гомер бит ул. Үтә китә инде ул. Үтеп китә сүздә. Димәк, сез хәзер юбилейга әзерлек чаралары белән янып йөрисез. Алла бирсә дип йөрибез инде. Онытмаска инде ул юбилейны. 30 августта тамашачыларга ниндирәк җыр тәкъдим итәрсез икән?
Әлі белгілі ме? Менә елдар ансын уйлап бетермәдем әле. Ну, анда бит әле берне җырлаталармы, икене ансы да бар. Сайда баларга бик шитен була инде берне генә җырлатсалар. Җырлар күп. Шулай да шушындай чараларда катнашу күбрәк ошыймы? Әле менә сез әйтеп киткән авыл көннәрендә халыкка якынрак булган чаралар. Барсы да үзенең матурлыгы бар. Монда зур сәхнәнең дә, бәләкәй сәхнәнең дә үзенең күңеллелеге бар. Менә беренчедән үзеңне дусларыңны очратасың. Иң якын әйбер. Электән шулай бергә эшләгән ниләр. Ул бик бары сагындыра сәхнә. Газинур абый җырчы бит инде ул менә җырның 3нче авторы диләр. Менә үзегезнең кулга шагыйрьләрнең, композиторларның китергәне бар. Менә бусы шундый көй бар, бер шигырь Табигый Гали дип булса. Менә мондай шигырь әйдә көй яздырыгыз әле дип. Гомер шуның белән үтте бит инде. Менә Роберт Меңнуллин, Гөлшат апа Зайнашевалар, мен үзем дә каз биреп тә яздырган бар аларга. Гөлшат апа бер сәгатьтән уже сиңа җырны язып бирә. Иртәнгә уже әзер буладыр яны. Аның как шундый талант булгандыр. Роберт Амин бик күп инде җырлары. Миндә дә күп аның. Алар репертуарында. Күп. Шулай да үзегезгә иң якын, иң яратып башкара торган җырыгыз бар менә? Һаман шуны башкарырын дигән. Иң яратып башкара торган җыр бар, авыл көе дип аталайны, ул дөм-дөм көе ул. Менә аның иченә кирип шулай дип. Хисләнеп. Музыкантлар да көчле булса әле бигрәк тә ул дәрт бирә инде. Үзегезнең вокал укытучысы Зәлиха Хисмәтуллинаны искә аласыздыр. Ниндирәк фикерләр белән? Искә алам. Ул турында китапта чыкты. Зәлиха апа әнкәй инде ул безнең. Үзегез дә беләсез инде. Әнкәй урынына сүксә дә, әрләсә дә, ачуланмыйча гына кабул итеп. Әнкәй кебек инде. Ярый, бик зур рәхмәт сезгә. Иҗади уңышлар юлдаш булсын. Алга таба да шундый әңгәмәләр. Рәхмәт үзегезгә. Һәм 70-не тутыргач та туп-туры безгә әңгәмә корырбыз иншалла. Сезгә әле 30 август бәйрәм концертында очрашырбыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Авылның йөрәге мәчет. Мәчет булган авылда бәхет бар. Тарихта да авылларның дәрәҗәсе аның мәчет мәдрәсәсе булуы белән билгеләнгән. Аларда халкыбызның шал тарихы, үткәне, шатлыгы, хәсрәте чагылыш тапкан. Күкмара районындагы Балыклы авылы иман йортында үзенә әллә кайдан тартып тора. Авыл өстендә намазга чакырып азан моңы яңгырый. Халык өчен Аллаһ йорты аеруча мөкаддәс, кадерле. Чыннан да, татар авылларының тормышы иман белән нык бәйле. Күкмара районының Балыклы авылында иң беренче мәчетнең кайчан салынганлыгы турында мәгълүмат табылмаса да, 2-3тән дә ким булмагандыр дигән фараз яши. 1884 елда төзелгән мәчет озак еллар мәктәп бинасы булып халыкка хезмәт итә. Моннан 30 ел элек Балыклы авылында яңа мәчеткә нигез салына. Бүгенге көндә авылның имамы Фаиз Габделгазиз улы Минхаҗев авыл халкына ислам дини йолаларын җиренә җиткереп үтәргә булышучы, барлык күңелен салып эшләүче шәхес. Шушы җирдән, шушы туфрактан ул имам хатип булып киткәнче дә ул дин юлында изге гамәлләр кылып, авылда хөрмәткә лаек кеше булып яшәгән. Халык йөри, балалар йөри, менә балалар 5 вакыт намазга, менә соңгы вакытта 5 вакыт намазга иртәгә намаздан алып, ястү намазына хәтле 12-13 бала гына килә. Алар балалар гына, уллар инде менә, уллар бик күп булмаса да, уллар да 3-4-5 кеше булабыз инде 5 вакыт намазга. Балыклы авылы мәчетендә дәресләр дә югары дәрәҗәдә үткәрелеп килә. Авылдашларның дин юлындагы һәр эшен хуплап, зурлап торучы Урал хуҗалыгы ярдәме белән 2017 елда мәхәллә каршында уку бүлмәсе булдырыла. Күптән көтеп алынган әлеге бәхетле көн онытылмас вакыйга булып тарихка кереп кала. Аллаһка шөкер генә авылыбыз төзек. Һәр вакыт яңа объектлар ачылып тора. Бу инде безнең халыкның тырышлыгы дип әйтсәк тә була инде. Инде булганына шөкер итеп, инде булган сакларга кирәк.
Авылның күрке мәчет, мәчетнең күрке халык диләр. Шунсы куанычлы. Авылга ям биреп торган мәчетне төзекләндерү эшләрендә дә авыл халкы бик теләп катнаша. Җомга намазларына, бәйрәмнәргә шатланып, куанып җыелалар. Мәчетнең зурлыгы түгел, анда йөрер кешесе булуы бик мөһим бит. Инде менә белгәнчә бит инде матур йортта алып куйсак, любой кеше бер гаилә, ул йортта, матур йортта бер гаилә яшәмәсә, ул йортта балалар тумаса, алга китешмәсә, ул йортның яме матур булмайса. Шуның шикелле Аллаһ Тәала үзенең динен биргән, динен биргән җиризәне мәчетләрен салган. Инде шул мәчетләр буш торса, динне тормышта кулланмасалар, аны маңа шуфат гына булыр. Инде шуңа күрә менә инде белгәнчә куйганыңызча, албызда мәчет әлхәмдүлилләх эшләп килә. Аны мәдрәсәсе менә шул авыл халкының дингә тартылышы һәм кешенең дә инде хәзрәтебез беренче чиратта анда гыйлем бирүче укытучыларыбыз, мөгаллимнәребезнең тырыш хезмәте белән шул алга китеш була. Менә инде әлхәмдүлилләх шушы җилләгебез безнең инде шушы колхозыбыз дисәң дә төрле яктан алсаң да әлхәмдүлилләх югары үсештә. Күңелләрне назлап, җаннарга рәхәтлек бирә торган балалар тавышы. Һәр көн иртән мәчеткә ашыгучы сабыйларны күреп күңел сөенә, ди авыл халкы. Инде 2нче ел рәттән Балыклы авылы мәдрәсәсендә балалар өчен җәйге уку ял лагере оештырыла. Дин әхлак тәрбиясе бирүне максат итеп куйган лагерьгә, җәйге ялга әби бабаларына кунакка кайткан оныклар да, авылда яшәүче балалар да барлыгы 30лап шәкерт ихластан яратып йөриләр. Һәр сабый күңеленә ачкыч таба белүче бер туганнар Гөлфия белән Зөлфия бар тырышлыкларын куя. Балалар тәҗрибәле апалары белән берлектә дугалар өйрәнеп, белгәннәрен тагын да ныгытып, әдәп әхлак серләренә төшенәләр. Укулар мавыктыргыч күңелле уеннар белән үрелеп бара. Әлхәмдүлилләh, инде без балаларны 2нче ел укытабыз. Бу лагерь инде 2нче ел уза безнең. Теге елны инде 18-20 бала булса, бу ел инде 30дан артты. Әлхәмдүлилләh, шундый иманлы, акыллы балалар киләләр. Инде алар әлхәмдүлилләh ел дәверендә дә укытучылары белән белем алалар. Без инде җәй көне алар шул гыйлемнәрен алган гыйлемнәрен онытмас өчен безнең белән шуларны кабатлыйлар. Без алар белән Коръән дәресе өйрәнәбез, сүрәләр ятлыйбыз һәм инде гарәп теле өйрәнәбез, хәрефләрне кабатлыйбыз. Без 2 төркемгә бүленәбез. Хәрефләр белмәгәннәр хәрефләр өйрәнә, хәрефләр язалар, өйрәнәләр. Без инде белгән хәрефне белгән балалар белән Муаллим Сәни китабын укыйбыз һәм Коръәннән хәрефләрне танырга өйрәнәбез. Моңа кадәр дә балыклылар яратып йөргән гыйбадәт йорты моннан соң тагын да күбрәк дин кардәшләребезне үзенә тартсын. Ислам тәрбиясе һәр чор, һәр заман өчен иң хак, иң гадел тәрбия икәне һәммәбезгә билгеле. Яшь буында өлкәннәр белән бергә сафларга тезелеп, гамәл гыйбадәтләрен бергә үтәсеннәр иде. Дүшәмбедә манзара тапшыру эфирга чыгачак һәм сез көнегезне манзарасыз башламагыз. Ул көнне ниләр күрергә мөмкин? Ал хәбәрдән белешик. Бу авыл гүзәл табигаты, ачык күңелле тырыш халкы белән данлыклы. Кама Тамага районының Иске Казиле авылының 700 еллыгы гөрләде. Без бүген Буа районының Кишер Аксуы авылында Дамира ханымда кунакта. Татар халкының яраткан ризыгы, кыш теле пешерү серләренә өйрәнәчәкбез. Болгар бабаларыбызның фән гыйлемгә омтылышын күреп таң каласың. Болгар музей тыйлыгының табиб йорты музее белән танышырбыз. Әгәр бер кеше агач утыртса, аны тәрбияләп, багып, җимеш бирүенә ирешсә, ул агачның һәрбер җимеше мигдарына савап язылыр диелгән Пәйгамбәребезнең бер хәдисендә. Утырткан агачларыбыз татлы җимешләр бирсеннәр. Без эшләгән изгелекләр, яхшы гамәлләр белән дөньяны матур итик. Августында кыл уртасына җитеп киләбез. Шуңа күрә матур күркәм җәйләрнең кадерен белеп калыйк. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз.